Мәхәббәт ул үзенчәлекле хис һәм кичереш. Монда йөрәкләр генә сөйләшә. Йөрәкләр сөйләшә, тавышсыз. Кирәкми сүзләр дә, өннәр дә. Йөрәкләр бер-берсен чакыра караңгы, яңгырлы төннәрдә. Йөрәкләр сөйләшә. Күзләренең төбендә сагышлар тынганнар, сагыну сагышлар йөзләргә, чәчләргә калганнар түгелеп. Йөрәкләр сөйләшә, фикерләр кайнаша моңнарга түгелеп. Сагыну сагышлар йөзләргә, чәчләргә калганнар түгелеп. Бу синең һәм минем күңелем үзара мәхәббәт өләшә. Кирәкми сүзләр дә, өннәр дә, йөрәкләр тавышсыз сөйләшә.